Исәнсез хөрмәтле моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Миннән табышмак. Нишкәм уен бар кыллар, ширтер иде бар куллар. Яшьләр уйный белмиләр, шуңар якын килмиләр. Әйе, күбегез аңлагандыр, бүген сүз мандолина исемле уен коралы турында булыр. Мандолина уен коралын безнең татарларыбызның дөньяви уен кораллар рәтенә кертергә була. Ничек була ул дөньяви? Димәк, советский уен коралы. Бу уен коралының тарихы бик тирән булса да, безгә татарларга каядыр 19 гасырда килә, ул инде безнең думбра шикелле борынгы уен коралларына алмашка килә. Әйдәгез бераз тарихында карап китик. Беренче булып Россиягә мандолина уен коралы Европадан килеп керә. Европада мондый уен коралларын атыйлар лютня дип. Лютня гаиләсенә керә. Лютня уен коралы Гарәп илләренә кергән, аль-уд дигән уен коралы булып килеп кергән. Аннан соң ул камилләшеп үзгәреп мандолинага үзгәргән. Башта аталган ул мандола, пандура, пандурина. Аннан соң шундый кечерәеп, атамасы йомшак сүзгә әйләнеп, шундый мандолина сүзенә әверелә. Мандолина, беренче мандолиналар Милан шәһәрендә, Миланда ясый башлыйлар, һәм аның кыллары эчәгедән терлек эчәгесен ясый торган булганнар. Күз алдыгызга китерегез 4 парлы кыллар эчәгедән ясалынган. Ул вакытта кыяклар булмый, бармак белән уйный торган булганнар. Инде 18 гасырда Неаполь мандолиналары барлыкка килә. Неаполь мандолиналары зуррак була, кыллары тимердән, металлдан ясалына, һәм дә инде овал формада булалар. Әйдәгез әле мин сезгә 1912 елда ясалынган Неаполь мандолинасын күрсәтим. Менә карагыз, бу инде шундый тарихи музыка уен коралы. Күрәсез, аның 4 парлы кыллары металлдан ясалынган, бу инде фил сөягеннән ясалынган, менә шундый ныгытмалары, кичкенә генә җыйнак кына шундый үткер тавышлы мандолина. Хөрмәтле тамашачыларыбыз. Инде мандолина Россиягә 19 гасырда үтеп керә. Әйткәнемчә, Татарстанга да 19 гасырда керә. Һәрбер үзен зыялы дип санаган татарның өендә мандолина эленеп торган элекке вакытларда. Безнең зыялыларыбыз, күп шәхесләр, алар уйный торган булганнар, композиторлар, җырчылар, музыкантлар, алар инде күпләп мандолинда уйный торган булганнар. Инде мандолин турында күбрәк мәгълүматны мин башка сәхифәләрдә җиткермен, бүгенгә әйдәгез әле музыка тыңлыйк, мандолин тавышын тыңлыйк. Бездә кунакта бүген композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Казан консерваториясының доценты Виталий Харисов. Ярдәмгә бүген яңадан музыкант баянчы Илнар Сафин бездә кунакта. Әйдәгез мандолин тавышын тыңлыйбыз.
Рәхмәт Виталий әфәнде, рәхмәт Илнар әфәнде. Инде чыннан да мандалиның тавышы миңа шул хәтлек ошый, шул хәтлек үзенчәлекле. Ә бүгенгә сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр